Эфирда хабарлар программасы исәнмесез. Студияда Адилия Бурханова. Зей халкы зур тырышлык белән гуманитар ярдәм әзерли, аны озатып җибәрәләр. Махсус хәрби операция зонасына ярдәмне ешрак илтә алу максаты белән акча туплап зәйлеләр газель машинасы сатып алды. Хәрбиләр өчен көнкүреш кирәк яраклары исемле посылкалар тутырылган машина 18 март иртәсендә юлга кузгалды. Зәйлеләр хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм тутырылган тартмалар, копчыклар төяләр. Бу юлы газель машинасы юлга кузгала. Махсус хәрби операция зонасына кирәк яракларны ешрак илтү өчен Зей халкы транспорт сатып алды. Мы отправляем уже третью машину. Весь груз в этой машине собран нашим народом города Заинска, Заинского района. Приезжали даже с соседних городов. То есть здесь загружено все то, что отработали наши граждане. Это называется народный груз, гуманитарка. Газель машинасы өченче тапкыр хәрбиләргә йөк илтә. Егетләр сорау буенча запасчыслар, тәгәрмәчләр, генераторлар җибәрәләр. Азык-төлек, шәхси посылкалар, шулай ук хәрби госпитальләр өчен киемнәр, дарулар салынган. Гуманитар йөкне озату гадәттәгечә җиңү бульварында булды. Большое спасибо вам всем. Дальше, дорогие, значит, то, что вы неустанно продолжаете помогать, это бесценно. Я сам тоже езжу туда, знаю, разговариваю с ребятами. Ну и, конечно же, мы со своими действиями, если поможем приближать нашу большую победу, это было бы хорошо. Азатлык китерүче солдат һәйкәле янында гуманитар ярдәм әзерләүче волонтерлар район җитәкчелеге җыелган. Йөкне район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин җитәкчелегендәге команда илтәчәк. Игелекле эшкә алынып, зур юлга чыгучыларга имин юллар теләделәр. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә ел әйләнәсе кызу урак өсте. Шулар арасында язгы чәчү компаниясе аеруча җаваплы. Бүгенге көндә механизаторлар кырга чыгачак техникаларны әзерләү белән мәшгуль. Бу эш ничек барасың? Тулырак киләсе видеоязмада. Зей шикәр агрофирмасында язгы чәчүгә чыгачак техниканы әзерләү эше бара. Машина трактор паркында техника гөрелтесе. Механизаторлар тимер атлары янында кайнаша. Тәҗрибәле аграрийлар һәр эшнең җаен белеп башкара. Шәйхнур Миникаев исә бу өлкәдә 30 елдан артык эшли. Чәчү чоры безнең өчен аеруча җаваплы ди ул. Минем үземнең төбешем шигендер чәчү белән заниматься итәм. Без хәзерге елда шигендер чәчүгә, уборкага, азымайларга бөтенләй 100% әзер. Без быел погодалар әйбәт килә. Без шат. Безнең ягулык материаллар белән бөтенләй тәэмин ителгән, запчастлар белән тәэмин ителгән, бөтенләй бар. Зей шикәр агрофирмасында язгы кырышларына әзерлек 100% башкарылган. 18 югары энергияле тракторлар 50-гә якын МТЗ тракторы чыгачак. Шулай ук быел яңа тырма агрегатлары белән туфрак эшкәртү җайланмалары кайтарылган. Чәчү башкарылачак DMC комплекслары 3 единица күләмендә, аларга өстәле СЗ агрегатлары үзебезнең илдә ясалган. Шулай ук закрытие влагига көйләнгән 30-га якын тырма агрегатлары, инвест программа буенча жаңа агрегатлар да кайтарыла, менә минем артта күреп торасыз. Кирәкле запас чәчләр эш шартлары булу белән механизаторларның тәҗрибәсе һәм осталыгы нәтиҗәсендә эш тоткарланмый биредә. Агрофирма механизаторы Гыйлметдин Фәйрушында язгы чәчүне түземсезләнеп көтә. Язгы чәчүгә әзерлек бик әйбәт барды инде безнең. Ана агрегатлар җыелды, тулысынча агрегатлар әйбәт. Запчастлар кайтып тора, тракторлар кайтып бетте, менә бүген 2 сары трактор үсенечләр кайта инде. Район буенча язгы чәчү чорында 300-гә якын төрле маркалы трактор, 14 заманча чәчү комплексы, 65 чәчкеч эшләячәк. Хәзер районның барлык агрофирмаларында аграрийлар кырга чыгарга старт бирелгәнлегенә көтә. Ремонт эшләре төгәлләнгән, техникаларны агрегатлаштыру кебек мәшәкатьләр генә калып бара. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейдә Тура коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре көне уңаеннан чара узды. Башкарма комитет җитәкчесе һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләп, нәтиҗәле хезмәтләре өчен рәхмәт хатлары тапшырды. Энергетик мәдәният сараенда узган чарада безнең төшерү төркеме дә булып кайтты.
Көнне төнгә ялгап бар кешеләрен шәһәребез матурлыгы, чисталыгы өчен хезмәт итүче һөнәр ияләрен энергетик мәдәният сарае залында хөрмәтләделәр. Март аеның һәр 3-нче якшәмбесендә көнкүреш хезмәте һәм торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Аларның тырыш хезмәтенә башкарма комитет җитәкчесе дә югары бәя биреп рәхмәт сүзләре җиткерде. Вы делаете все возможное для того, чтобы наш город, как я уже говорил, был чистым, устроенным, удобным для жизни населения. Не секрет, что в этой сфере работают династиями. Мы это видим. Мы видим, что на смену нашим ветеранам приходит молодое поколение. Эмиль Галеев бәйрәм кунакларын бәйрәм белән котлап, хезмәт алдынгыларына рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырды. Энергетик мәдәният сараеның концерт төркеме, музыка мәктәбе коллективы чыгышлары күркәм чарага ямь истәде. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Елына 2 тапкыр тимер юл кишүләрендә куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерү максатыннан машина йөртүчеләр өчен аңлату чаралары уздырыла. 20 мартта Зейнең Мирный бистәсе тимер юл кишүе янында профилактик акция узды. Тимер юл кишүе хезмәткәрләре узып баручы машина йөртүчеләргә белешмәлекләр бирәләр, игътибарлы һәм уяу булырга өндиләр. Әлеге мәгълүмати аңлату акциясе елына 2 тапкыр уздырыла һәм бу юктан гына түгел, чөнки узган елда Куйбышев тимер юлларында 3 юл фаҗигасы теркәлгән. Аларда 5 кеше зыян күреп, берсе һәлак булган. Данная акция у нас предусматривает профилактическую работу в плане безопасности движения. Нужно это для того, чтобы наши водители, чтобы повысить бдительность наших водителей при проезде железнодорожного переезда. Зей районы территориясендә 3 тимер юл кишүе бар. Алар барысы да юл хәрәкәтендә катнашучыларның иминлеге өчен кирәкле тавыш сигналы, шлагбаумнар һәм юл билгеләре белән тәэмин ителгән. Мирный бистәсе тимер юл кишүендә транспорт хәрәкәте аеруча зур. Көненә меңләгән машина үтә. В данный момент у нас на территории района ДТП на железнодорожных переездах не допущено. Считаем, что работа ведется системно и максимально стараемся не допускать. Тимер юл кишүе хезмәткәрләре шул рәвешле шоферларга поездны тиз генә туктатып булмаганын кабат-кабат искәртә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейлеләр фронтка гуманитар ярдәм әзерләүләрен дәвам итәләр. Шәһәрдә ярдәмне кабул итүче махсус урыннар эшли. Җирле халык ничек булдырала, шулай ярдәм итәргә тырыша. Шыкмай авылында окоп шәмнәре әзерлиләр. Гуманитар ярдәм җыю пунктында алар 3-нче партия китерделәр. Изге күңелле Шыкмайлылар Зәйдәге гуманитар ярдәм җыю пунктында еш була. Эшләү өчен материал алырга киләләр, әзер ярдәмне китерәләр. Бу елы тагын 530 окоп шәме ясаганнар. Рәхмәт Шыкмай халкыма. Менә алар көче белән бүген алып килдек 3-нче партия. Окоп шәмнәре 530 штук, бу безнең инде 3-нче партия, бу алып килү. Алдан алып килгән идек. Шыкмайлыларның гуманитар ярдәм окоп шәмнәре белән генә шикләнми, хәрби госпитальләрдә ятучылар өчен эчке киемнәр, пижамалар теккәннәр, капчыкларга җылы киемнәр дә тутырганнар, туган якның шифалы үләннәрен дә киптиреп әзерләгәннәр. Моны авылда илчәр дигән хатын-кыз җыеп бирде. Монда төрле үләннәр, файдалы үләннәр, чәйгә дә бара, лекарстволарга да бара. Шыкмай халкы ир-егетләребез ватан сагына баскан көннән алып актив ярдәм күрсәтүчеләр арасында. Авылның мәрхәмәтле кешеләре акчалата да булыша, хәрбиләргә кирәк яракларны да һәрвакыт мулдан әзерләп җибәрә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейлеләрне кыш озату бәйрәменә чакыралар. Бәйрәм 23 март шимбә көнне сәгать 10-да энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда була. Язны каршы алу бәйрәмендә концерт, халык уеннары, мастер-классларда катнашып, кайнар чәй һәм тәмле кыймак белән сыйланырга мөмкин булачак. Барлык зейлеләрне һәм шәһәребез кунакларын күркәм чарада көтәләр. Шуның белән бүгенгә хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.